Жерлік халқы өзара салым акчалары хисабына яшәү көнкүрешне яхшырту мөмкин булуын аңлап, стрессылар җыйганда тоткарлыклар күрсәтмәгән. Дәүләттән кайткан ярдәм белән исәпләгәндә барлыгы 2 миллион 300 мең сум акча җыеп алынган. Бу акчаларга Тугаш, Тегермәнлек, Югары Табын авыллары зиратларында карт агачлар киселгән. Югары Табын авылында балалар мәйданчыгы урнаштырылган. Авыл зиратлары койма белән әйләндереп алынган. Авылыбыз җирлекләрендә быел байтак кына эшләр эшләнде, үзара салым акчасына шул хисаптан инде yollar тигезләү, безнең мәчет һәм спорт площадкаларының брусчатка җәю, памятник скверларның алдын керә торган эшләренә брусчатка җәю һәм инде безнең дом культура ихатасына тоже койма куелды, зиратларыбызны әйләндереп алдык. Җирлектә 339 хуҗалык исәпләнә. Аларда 900-гә якын кеше гомер кичерә. Авылда яшин дип тормыш көтүләре күренеп тора. Йорт ихаталар каравылы күбесенең капка алдын чәчкәгелләр бизи. Нәкъ шушы җирлектә күпләп чәкчәк пешерүчеләр, как куючылар, кул эшләр белән шөгыльләнүчеләр, бакчаларын әллә нинди дизайн белән ясаучылар яши. Авылларда юлларның торышы да тел тидерерлек түгел. Су белән тәэмин итүдә дә, урамнарның яктыртылышында да өзеклекләр булмавын билгеләп үтә авыл халкы. Бүгенге көндә Тугаш авылында Мулла Нурвахитов һәйкәлен төзекләндерү бара. Үзара салымның әһәмияте бик зур дип әйтергә кирәк. Җәмәгать. Шуннан да ул җыелган акча һәм аңа өстәп бирелгән дәүләтнең 4 тапкыр арттырып биргән акчасы безнең территориядә инде ул башка территорияләрдә шулай дип уйлыйм мин. Только авылларны ямьләндерү, төзекләндерү өчен генә тотыла. Халык алдагы көнгә өмет белән яши. Җиректәгеләрнең бер-берсенә үзара игътибарлы, ихтирамлы булулары да әллә кайдан күзгә ташлана. Бер-береңә ышаныч булганда таулар да күчереп буладыр ул. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.